2019 год начался концертом в Казахстане. Это город Петропавловск. Biz kontsert oldundan şey içemiz. İllerden bugün tuğan günü. Tuğan günü bilen şükürlüğün kutluyoruz. Kazan yağından babaylarımız kelgan mana. Ashlik yağından. Gülcihan evi bilen tanıştık hali. Мы будем исполнять свои авторские песни, а также будут популярные татарские песни, которые будут подпевать нам наши зрители. Огромная просто очередь к артистам. Halkın hatım жылы пабалыкты, шул хатым көңілі болды. Әменде біздің ұйыштырушыбыз Илдар Шизанбаев Паясин. Рахмет Илдарга, зор рахмет, аны туған күні белән котлыйбыз. Ел сайын үзенең туган көнендә бик матур, мощный концерт ясый. Безне чакырган өчен сиңа зур рахмет. Рахмет, Руслан, рахмет. Ну, в этом, в таком же, оно даже не остается внутри. Да. Вот как народные остались, вот их обработки, они сидят. И как вот услышать. А именно вот это вот новое, что они поют, оно даже не остается. Что-то можно было переслушать. Казахстанда Петропавл шәһәрендә татар мәчете бар. Дин Мөхәммәд дип атала. Татарча сөйләргә вагызларыбызны тырышабыз. Күбрәк үзебезнең телебезне күтәрергә тырышабыз. Соңгы вакытларда, совет вакытларында телебез югала башлаган иде. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлламның әйткән сүзләре исебездә тотыйк. Тел булмаган җирдә милләт юк диде, милләт булмаган җирдә дин юк диде. Шуңа күрә безгә үзебезнең телебезне сакларга кирәк. Получаем знания, живое слово из Уфы, Салера Тюльпана, привозим сюда и отдаем людям все знания, которые хазряты уфимские отдают нам. Вот, я закончил Российский исламский университет в городе Уфа. Вот сейчас преподаем здесь. Вот, братья-близнецы Юнусовы, вам тоже салам. Вот, посетили нас в мечети, такие позитивные ребята. Biz bugün Petropavlovsk'dan hamon qaytib ketamiz әле. Татар башкорт үзәгендә дуслык исемле бик матур үзәк. Монда яшьләр күбрәк бүген яшьләр җыелган, яшьләр үзебезнең милләтебезне күтәрергә, үзебезнең милләтебезне саклап калыр өчен матур өстәлдә җыелышалар. Без моның өчен бик шатбыз һәм кунакка кердек. Чакыру өчен зур рәхмәт, Наил Кадырович һәм барлык яшьләр. Зур рәхмәт, бик шатбыз сезне күрүебезгә. Сезгә эшегездә зур уңышлар телибез. Рәхмәт. Әкәнегез килсен.
Мы это сделали. Я дальше что? Вот и мы прощаемся с городом Петропавловск, Казахстан, Собол. До новых встреч. Рахмат Дусларга, Раул, Рамиля, Ильдар, Василь, которые они в Астане уже. Спасибо всем спасибо большое, все было круто, замечательно. Алла Верса, еще приедем. Ну и сюзгай, Бигзу Рахман, что Кирдыгас, как говорится, нас с нашей культурой. Такая рюка, как вы, как свежий воздух, как свежий глоток воздуха. Так что сюзгай тоже шанса было. Семьям, всех благ, Кирдыгас, всегда ждем. Алматыда жоқ-жоқ, Астанада жоқ-жоқ,